Рәхәт чагым. Яшәргә өйрәнеп киләм. Читенсенми күзгә карап җавап бирәм. Күңелемнең ишекләре мең йозакта. Җанга якын кешеләрне генә кертәм. Иңемдәге канатларны үзем койдым. Корычынык, бәрелсәм дә кыяларга, җилкән итеп җилләрне мин каршы очам. Туры карап, өметләргә, хыялларга. Рәхәт чагым. Түп-түгәрәк бүген дөньям. Янәшәмдә якыннарым, газиз җаннар. Шатлыгым да, сагышым да бүлешердәй. Ни булса да минем белән атлар алар. Бер тамчы да ышанычым кимемәде. Күрсәм дә мин төрле ягын язмышымның, үкенмимен. Үткәндәге көннәремә, хәр сулышын яратамын тормышымның. Рәхәт чагым. Җаным белән хәзер күрәм. Булганына шөкер итеп яши беләм. Көнләшмим дә, тиргәшмим дә, тик шулай да йөрәктәге иң тирәнен читкә бирмәм. Рәхәт чагым, тиешем юк беркемгә дә. Тирем түгеп, сөял белән түләдем мин. Фатиха һәм гафу сорап башым иям. Әнкәем һәм бары Ходай алдында мин.